Кыюлык дигән нимә халыкта кәме бара. Ана шул безнең куркуыбыз тик шул Аллаһ Тәгаләнән генә булырга тиеш бит. Аллаһ Тәгаләнән без куркырга тиеш бит. Аллаһ Тәгаләнән куркып, Аллаһ Тәгаләне яратып, Аллаһ Тәгаләгә өмет итеп яшәргә тиеш бит. Башка барлык дөньяла Аллаһ Тәгаләнең мәхлукларына без куркырга тиеш түгел бит. Үзебезнең ниндидер ниятләребездә, ниндидер эшләребездә кыюлык күрсәтергә кирәк. Курку булган аркасында, куркулык булган аркасында без эшләребезне эшләй алмаябыз. Икеләнәбез. Ул икеләнү гел кешенең үзенә ниндидер кәртә булып тора. Нинди генә эш башларга уйлай икән, шул икеләнә башлай. Бул эштә эшләргәме, эшләмәскәме, эшләһәм килеп сыгармы, килеп сыкмасмы. Шул икеләнеп безгә әйтә торганнар. Башлаган эш беткән эш дип, башлаган эш беткән эш дип әйтә торганнар. Бу эшеңдә башларга кирәк. Өйдә бит инде моны. Яшь вакытта өйдә эшләй башлаһаң, теге тәвәккәлләп, ул инде ялап кына шул теге өйлеп, өйдән исеме лә шул өй дип атала бит. Өйәң. Үзеңә йортыңда аны шул үзеңнең теләгән йортыңда эшләр өчен тәвәккәллек кирәк. Башлайһың, шул фундаментыннан башлайһың. Кайдан йөри алаһың бит инде фундаментыннан башлайһың. Шул ялап кына өйп, үзеңнең кулыңнан килгәнчә шул йортыңда кораһың. Шул тәвәккәллек аркасында эшләнелә барһалар. Куркак кеше гомер буена куркып бер нәмә эшләй алмай, миннән килеп сыкмай, мин эшләй алмайм дип тигә инде куркып. Шул кыюлык аркасында бөтен тормыш бара. Ниндидер теге кыю кешеләр аркасында ниндидер тормышлар алмашына, үзеңнең халыктың яшәеше үзгәрә бит инде. Куркаклар бит тормышта үзгәртмәләр, куркаклар бит үзенең тормышын да, үзенең теге гаиләһен дә нитә алмай, үзенең гаиләһен дә үзгәртә алмай. Ул кәләш алырга ла куркып яталар. Вакыт итмәгән ниндидер теге минең шулым юк, буным юк дип теге куркып утыралар. Шул әлегә бая шул тәвәккәллеге булмаган аркасында. Өйләнергә кирәк егетләргә. Куркырга түгел. Аллаһ Тәгалә һәрбер кешенең үзенең ризыгын үзе бирә. Һинең гаиләң бар икән, һиңә ул ризыкты Аллаһ Тәгалә биргән. Ризыгың булма, һин әллә нәмә эшләһәң дә һинең булмаясак. Кыю буларга кирәк. Куркырга түгел. Нинди генә эш башларга уйлайһың икән, һинең эшеңдә берәү дә эшләмәй, һинең өчен берәү дә килеп эшләмәй. Моны иртәсәк тораһың да, үзеңнең башыңда уй килә бит, кискене уйланып ятаһың, моны нәмә эшләрем икән, инде кәләш алырмы икән, кемдә алырмы икән дип уйлап ятаһың, или кәләшләгә торала, нисек итеп гаиләмдә ашатырмын икән, гаиләм нисек иртәгә торып нинди эшләрмен икән дип уйлап ятаһың бит. Башыңа ниндидер уй килә бит. Ана шул уеңды төпле итеп уйлайһың да, иртәсәк тораһың да, шуны тотаһың да башлайһың. Шул башлайһың, шул үзенә Аллаһ Тәгалә һиңә бирә. Шул тәвәккәл була алырга инде иншалла.